Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Минем исемем Ибрахим һәм мин МГУ студенты. Казаннан шул якларга, Мәскәүгә укырга килдем. Һәм штаб татарлар турында нәрсә әйтергә мин алам. Минем өчен штаб татарлар шул исәптән татарларның яшьләрне берләштергән торган мәйдан. Һәм бу урынның мөһимлеген тарихи, традицион һәм рухи кыйммәтләренә торгызу күзлегеннән белдерәсем килде минем. Һәм штаб татарлар бик яхшы күрсәтә үзеннән Рамазан айында без бик яхшы күрсәттек күзлегеннән яктан мәгърифәтчелек оештырулар якыннан очрашуларда һәм тарихи, мәдәни һәм татар теленең саклауда. Мәсәлән, без штаб татарлар белән шикләвек уенында катнаштык. Шуңа күрә мин штаб татарларга уңышлар телим. Рәхмәт. Хәерле кич дуслар, минем исемем Айдар, мин булам Ульяновкасыннан Иске Кулат районыннан, Мәскәүдә инде 7 ел МИФИ университетын монда тәмамладым. Ерак түгел монда үтеп китте дә чикләвек уены. Без бер төркем җыйган идек. Мин идем Ибрахимның төркемендә, безнең төркем иде Мирас исемле һәм шунда җыелышкан идек. Чынлап әйткәндә, төркем җыелды анда гына. Без менә килгән идек шул кешеләр инде әзерләнеп. Һәм анда шулай ялгыз кешеләр, кемдә төркем югалган, кемдә нәрсә җыелыштылар да төркем куйдылар. Уен бигрәк тә кызыклы иде. Безнең тарих турында бик күп сораулар иде. Безнең тарихтан алынган бик күп личностьлар турында, менә шулар турында бик күп сораулар иде. Безнең тарихка тирән генә төштек, өйрәндек. Бик күп татар кешеләре җыелган иде. Татарча аралашу иде күп. Миңа бигрәк ошады, татарча сораулар бар иде. Татарча җавап та кайтарып була иде. Син татарча сорый идең, алып баручылар алар да татарча сөйләй иде. Бөтен кеше диеп әйтеп була, анда татарча сөйләй иде. Миңа шулсы ошады бигрәк кайты. Бик күп яшьләр, шундый энергичный кешеләр җыелган иде. Татарларның умган кешеләре, шулар белән таныштык, аралаштык. Мин уйлыйм, бик кирәкле әйбер диеп, мин поддерживаю аны. Телим тагын да җыелырга. Менә штабта йөрим, монда да умган кешеләр күп, төрле университетлардан. Уйлыйм, киләсе елга штабтан җыярга төркем һәм барыга. Безгә кирәк инде өскә менергә. Бу ел чыгышыбыз бик әйбәт түгел иде, ләкин киләсе елга без тырышабыз, кирәк өскәрәк менергә. Рәхмәт.